Тапшыруның матур сәләмен Сызрань шәһәренә юллыйм. Бүген минем яраткан племянницам Диляра Дамир кызы Абсаттарова үзенең 15 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ошбу гүзәл бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып, Яңа Зимница авылыннан Расимә әбисе, Яңа Мастак авылыннан Мөнирә әбисе, Сызрань шәһәреннән апасы Наилә, абысы Илдус, балалары Альмирочка һәм Альберт, Яңа Терешкадан апасы Галия, абысы Илдар, балалары Илсаф һәм Ясминочка котлап, иң җылы теләкләребезне җиткерәбез. Татлы балабыз, йөрәгебезне җылытып, яз кояшы кебек ягымлы һәм назлы булып, апрельнең 22-сендә дөньяга туды. Без аны Ленин бабай оныгы дип еш кына атый идек. Шулай булып чыкты да. Бар яктан актив, позитив, тере көмеш булган балабыз башлап яратып балалар бакчасына, аннары мәктәпкә йөри башлады. Укуында тырышлыклар күрсәтеп, бары яхшы билгеләргә генә укып, ул Сызрань шәһәренең балалар сәнгать мәктәбендә театр бүлеген кызыл дипломга тәмамлады. Тумышы белән чын актриса булып үсте ул. Җырларгамы дисең, биергәме, шигырьләр язаргамы, сөйләргәме, аның һич кенә дә килмәгән хәленнән эше юк. Татлы балабыз бик йомшак күңелле. Әти-әнисенең сөенеше безнең горурлык. Мөмкинлекләре чыгып кайткан саен безнең бар җаныбызны да шатландыра. Нурлы кызыбызга, Дилярочкабызга карап, сыкланып, күзләребез генә тимәсен иде дибез. Җимешебез безнең алда да шундый ук акыллы, инсафлы, ата-ана хакын хаклап яшәүче бала булып кал. Без әбиләрең сиңа көн дә дуга кылып саулык сорыйбыз. Балачак елларың тәгәрәп артта калды. Яшүсмер чакта бик кыска ул. Шуңа һәр көннең кадерен белеп, сөелеп яшә. Юлларыңда дошманнарга юлыкма. Фәрештәләр үзләре сине канатлары астында саклап йөртсеннәр. Күз нурыбыз балабызга 15 тулды иртәдән. Шуңа бүләкләр хәзерләп куйдык аңа киштәдән. Адымнарың бик килешә, елмаюың иркәли. Я бер Аллам, балабыз һич яшәмәсен үпкәли. Бар эше дә җайга барсын, уңышлары тик артсын, булган бөтен борчулары тәгәрәп артта калсын. Озакламый калыр мәктәп, уку йортлары көтә, бик тиз бит ул балакаем кеше гомере үтә. Шуңа җитди һәм тәвәккәл, акыллы булып яшә. Кирәк чакта булырбыз без һәр вакытта янәшә. Кадерле Дилярочка, чын күңелдән сине котлап, бүләккә матур җыр юллыйбыз, кабул итеп алайда. Бергәләп җырлап бит дуслар. Бas yanıma dert girmesme canıma, min de çıkıp bir mikken deyip oturma. Bas yanıma